Сәлам, яраткан дусларыбыз. Сез Балалы Солянка хит-парадын карыйсыз. Тапшыруны бүген кем алып бара? Байбулат Һәм Наилә Славина. Тема нинди? Тема бүген яраткан җиләк-җимешләр. Әйдә, безнең белән. Кем белән саубулашабыз икән бу атнада, Наилә? Little Stars төркеме. Алар беләсеңме, миңа шундый ошый иделәр. Димәк, аларны киләсе тапшыруларда көтеп калабыз. Хәзергә җырларның бер кечкенә генә кисәген тыңлап алыйк әле. Бүген безнең тапшыруда яңа кеше. Әминә Сабирова. Игътибар белән, ләззәтлек белән клипны карап китик. Жылы көннәрдә, ямьле урман буенда, җырлык дусларым бергә, без Балачак турында, Шырлыманда биемен мин, шырлыманда биемен, без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Шырлыманда биемен мин, шырлыманда биемен, без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Дустым, гармунның сүз бит безнең көйләргә, сөздереп бит дип, колсын сагынып сөйләргә, Шырлыманда биемен мин, шырлыманда биемен, без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Шырлыманда биемен мин, шырлыманда биемен, без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Җәйге кояш нурлары яңгырасын һәр тарафта безнең Балачак җыры, Шырлыманда биемен мин, җырлыманда биемен, без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Шырлыманда биемен мин, җырлыманда биемен, без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Шырлыманда биемен мин, шырлыманда биемен, без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Шырлыманда биемен мин, шырлыманда биемен, без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин, һич сөенеп туймыйм мин. Менә киләсе елда чыгыбыз үлеп китеп җиләк ярата икән. Кем яратмый микән соң җиләкне? Андыйлар бик сирәктер. Миңа калса, әгәрдә аллергия булса, җиләкне яратмаска мөмкин. Мин беләм шундый кешеләрне, алар инде теге җиләкне гомумән күрә алмыйлар. Әминә Усманованың иң яраткан ризыгы ул җиләк. Алайса, игътибар Зөһрәгә.
Дуслар, иптәшләр, киләсе җырчыбызны көчле алкышлар белән каршы алыгыз, чөнки ул Наилә Славина. Наилә, сөйләп җибәр әле, син нинди җиләк-җимешләр яратасың? Мин барлык җиләк-җимешләрне дә яратам, әмма кура җиләге һәм җир җиләге аеруча тәмле. Менә мин дә күз алдыма китердем Наилә шул. Шулай тәмле шул Наилә. Әйдә хәзер синең җырыңны да тыңлап китик инде. Игътибар экраннарга. Җырчыбыз Лилияна Зарипова җир җиләге, кура җиләге һәм игътибар борчак ашарга ярата. Әле алай гына да түгел, Лилияна бәрәңге яратам ди. Чөнки аның сүзләренчә бәрәңгедән башка татар ризыкларын менә күз алдына да китереп булмый. Игътибар экраннарга. Suzar җиргә күземдә бер уянам, самый бала төсле гаҗәпләнеп, исем китеп карыйм дөньяга. Минем гүзәл җирем, яшел бишегем, исем китеп карыйм мин аңа. Самый бала төсле гаҗәпләнеп, исем китеп карыйм дөньяга.
Кыш килеп куйган, әйтеп бана инде куанам. Мин гашыкмын, шушы нәни кышкан, мин гашыкмын якты дөньяга. Нинди гүзәл җирем, яшел бишегем, исем итеп карыйм мин аңа. Сабый бала төсле гаҗәпләнеп, исем итеп карыйм дөньяга. Юлга чыксам юлы озын чиксез, юлдашларым әйбәт юллардан. Мин гашыкмын шушы кешеләргә, мин гашыкмын якты дөньяга. Нинди гүзәл җирем, яшел бишегем, исем итеп карыйм мин аңа. Сабый бала төсле гаҗәпләнеп, исем итеп карыйм дөньяга. Нинди гүзәл җирем, яшел бишегем, исем итеп карыйм мин аңа. Сабый бала төсле гаҗәпләнеп, исем итеп карыйм дөньяга. Сабый бала төсле гаҗәпләнеп, исем итеп карыйм дөньяга. Исем итеп карыйм дөньяга. Исем итеп карыйм дөньяга. Алга таба киттек, матур дуэт, Камрия дуэты. Менә алар икесе дә барлык җиләк-җимешләрне дә ярата икән. Кызык, менә нинди җайлы кешеләр. Аллергия да юк микәнни? Булмасын да инде ул Наилә. Бик үк әйбәт нәрсә түгел бит, шулай бит. Шулай. Хәзер Камрия дуэтын тыңлыйбыз. Бәзедә биек таулары бар да, тау астында таулары бар. Талада яфрагы безедә салыну, сездә нинди
Хит-парадыбызны кем дәвам итә? Хит-парадыбызны хәзер бер йолдызчык дәвам итә. Аның җыры, аның тавышы, аның образлары бар яктан да килешкән инде ул. Рәхәтләнеп тыңлыйк, дуслар. Чираттагы җырчы кызыбыз кура җиләге, җир җиләге, крыжовник, алма, груша яратам ди. Менә аларсыз тормышымны күз алдыма да китерә алмыйм ди ул. Нинди зур исемлек, әйеме? Шулай, димәк, Амиләнең күңеле киң инде. Аңа күп нәрсә бата дигән аңлата бу. Игътибар Әмиләгә. Сен туғаншы йылдызларға қарап сықланайдым. Яқты йылдыз көктәгенән диеп уйланайдым. Алсу yüzле тәмле сүзле сен екенсің ул қызым. Атбек бергә сенің бер жердә минем яқты йылдызым. Шаяrsam, шаярушым, моңсулансам, кайгырушым, кайда барсам, кайда йөрсәм, дога укытырушым, дәвәнием, изгелекләр тарата, дәвәнием,
birgen bulagimiz Yariyeli sen bar diyem Deveniyem yılmayalı sen yılmaysan min de külem Deveniyem izgülükler tarata Deveniyem min seni bik yaratam Aslı yüzlü temli sözlü Seni kensin ol kızım Atlık birge senin bir yerde Minim yaktı yıldızım Atlık birge senin bir yerde Minim yaktı yıldızım Siz bizning sotsial shelterlarga yozildingizmi hali? Yazılmazsanız yazılasın. Biz sizni VKontakte ham Telegramimizda kutib qolamiz. Rahim etingiz. Mana Nailә kutgach, shunga ko'ra rahim etingiz. Mattur dünya, sihri dünya Yanda dostlar, tuğanlar Kökte kıyaş, jirde şeşek Mattur bit, mattur dünyalar Dünya mattur, siz bulanğa Dünya mattur, biz bulanğa Dünya mattur, sizden bilen Dünya mattur, bizden bilen Vadilikten, maturlukta, tuğanlıkta Bizim güç, siz dünyanın bizim çiler Biz dünyanın bizim çiler Dünya matur, siz bulanğa Dünya matur, biz bulanğa Dünya matur, sizden bilen Dünya matur, bizden bilen Kurtar bahar, sen izleme Şitlerle, sen kuzleme Yanda olan matrulukla Saklanırım, jiberme Dünya matur, siz bulanğa Dünya matur, biz bulanğa Dünya matur, sizden bilen
Та-да-да-дан! Киләсе җырчы Раяна Газизова. Һәм аның иң яраткан җиләк-җимеше тешешия һәм кура җиләге. Менә кызык име, чиянең сезоны тәмамланды бит инде. Әмма менә җәй буе җимеш бирә торган кура җиләген әле рәхәтләнеп тә ашап була. Раяна җәен юкка үткәрмидер. Ә хәзер аның җырлаганын да тыңлап китик. Бабай, бәхетле бул, сәламәт бул, озак яша. Без сине бик нык яратабыз. Туган көнең белән сине, бабай, һәр көнең якты булсын бүгендәй. Синең кебек бабайлар бик сирәк. Безгә син бик кирәк. Туган көнең белән сине, бабай, һәр көнең якты булсын бүгендәй. Синең кебек бабайлар бик сирәк. Безгә син бик кирәк. Күпме матур җыр әкренгә онытылып баралар. Әйдәгез әле тиз генә менә хит-парад катнашучыларын барлап узыйк. Сез дә карап күзәтеп барыгыз. Шырлымын да биемен, мин шырлымын да биемен. Без бәхетле балалар дип һич сөйүнеп туймыйм мин. Учларыма салып саныйм мин, битләремә куеп карыйм мин. Әбием яткәре гарәбә төймәмне, кадерләп үземә тагыйм мин. Бәхетле булу сиңа шундый килешә сиңа ышан әле. Минем güzel җырым, яшел мишегем, исем итеп карыйм мин аңа. Сабый бала төсле гаҗәпләнеп, исем итеп карыйм дөньяга. Бәзедә бик таулары бар да, тау астында таулары бар. Далада яфрагы безедә салыну, сездә нинди хәлләре бар. Асыл yüzünü тәмле сүзле, син икәнсең ул кызым. Атып бергә синең бик җирдә, минем якты йылдызым. Дөнья матур,
Наилә, киләсе җырчыны беләсеңме? Әйе, беләм. Мин дә беләм. Кем игълан итә? Әйдә, мин игълан итим әле. Әйдә. Шайтып каршы алыгыз, экраннарда Айсел. Кечкенә генә йомгак ясый. Беренчедән, барлык җырчыларыбызны барлап чыктык. Шуннан менә. Икенчедән, йылдызчыкларыбызның яраткан җиләк-җимешләрен белдек, ачыкладык. Өченчедән бармы? Өченчедән шулай ук бар, Наилә. Без инде өченчедән 1 сәгать дәвамында вакытыбызны күңелле итеп үткәреп җибәрдек. Әйе шул, саубуллашасы килми. Килми, әмма кирәк, вакыт җитеп бит инде. Сау булыгыз, яраткан тамашачыларыбыз. Пока-пока.